Башкортостандың халык шагыйре Мостай Кәримгә куелган һәйкәлләр арасында Мәсетле районы Олы Ыктамак авылындагы бюст игътибарга лаек. Чөнки ул бөек әдипкә куелган иң тәүге һәйкәл. Бuna әйтерһең дә тере Мустафа Сафич тора инде бuna. Уның шундай теге тулкынлы, күпереп торган сәсләре, уның Мостай Кәримгә генә хас булган елмаюы. Чөнки Мустафа Сафич ул шундай күренекле шагыйрь, прозаик, драматург кына түгел, ул философ та иде. Ни өчен Тап Мәсетле районында бөек әдипкә һәйкәл куелган икән? Уның тарихы шулайрак. Советтар Союзы вакытында һәрбер калала, һәрбер район үзәгенең төп майдандарында Владимир Ильич Ленинга һәйкәлләр куела торган. Был безнең Мәсетле районының үзәге Олы Ыктамакта булманы. Ошо хатаны төзәтү максатында 1986 елда заказ бирелә Ленинградтың скульптор монумент заводына Ленинга һәйкәл куярга. Акса бездәге Сереп Молт колхозы аша күсерелә, артыграк була. Ул аксаны кире күсермәү, унда-бунда йөртмәс өчен улар тәкъдим итәләр инде. Инде дә баһа бирсә хайлап алып кайтырга инде. Иван Петрович Мостай Кәримде хайлап ала инде. 1987 елның 7 ноябрендә Бөек Октябрь социалистик революцияның 70 еллыгына һәйкәл, Ленин һәйкәле үз урынын ала инде, һаман да үз урынында тора. Бuna Bielska килгәндә, Biels ул 2 елга якын хуҗалык материалдары арасында Biels ята, складта әйтергә кирәк инде. 1982 елның көндә, ноябрь айында мин партия район комитетының идеология буенча секретарь итеп сайлангас, күпмедер вакыттан соң миңа килеп керде инде Валиев Радик Рауфанович. Ул миңа мин ишеткәндә юк инде баян итте, бездә бuna ошо Мостай Кәримдән бирсе ята, нишләргә? Мин дә аптырап калдым инде. Ишеткәнем юк инде ундай бирстән кайтканын. Тиз генә Өфөгә Башкортстандың Язучылар союзы идаралыгына шалтыратып җибәрдем инде. Телефонда ул вакытта идаралыкның саркативы булып эшләгән Барый Нугманов алды. Бuna мине әйтәм инде уга, бuna шулай бирс бар икән Мостай Кәримдән, нишләтәбез аны, куярга буламы? Ул җылмаеп көлеп сөйләшә инде, алып кайткас куяһыгыз инде. Кайда куярга? Бармы һеҙҙең китапхана? Бар, район китапханаһы. Бuna шул китапхана алдына бирсте куйыгыз. Күп тә үтмәне, коммунал хуҗалык хезмәткәрләре теге метр ярымдагы постаментты эшләнеләр дә бирс килеп тә утырды бunda. Ул шундай матур бит инде, ак мрамордан эшләнелгән. Мостай Кәрим үзе был бюстты күргәне булдымы икән? Мин белүемчә, ул районда 3 тапкыр гына булды, 60-нчы елларда килде. Заһир Исмагилов һәм Рами Гарипов менән һабан туйдарда булды. Һәм үткән булаттың хикәнесе елларының башында. Бunda bana һәйкәлгә килеп йөргәнен мин аның истәмәйем. Һәйкәлдәр тереләр өчен тиҙәр. Башкортостандың халык шагыйре Мостай Кәримгә үзе исән сакта куелган бюст килер буындарга шагыйрьнең бөеклеген еткереүсе булһын.